Эфирден алыклар вакыты студияда Лина Хасаншина. Ширмешәндә киндер майы җитештерәләр. Театр мәгърифәткә илтә. Юмор берләштерә. Әлмәт районында мунча янган. Коткаручылар Китилга авылының Совет урамындагы мунча яну турында хәбәрне сишәмбе 16 майда 18 сагать 19 минутта ала. Мунча тулысынча янып беткән. Зыян күрүчеләр юк дип хәбәр ителә. Янгынның мәйданы 20 квадрат метр тәшкил итә. Янгын сакчылары үз милкегезгә саклык белән карарга, янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен төгәл үтәргә чакыра. Төп темаларга Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативына һәм эшкәртүчеләргә 2023 елның 1 кварталында тотылган чыгымнарның бер өлешен каплауга субсидияләр бирү буенча сайлап алу уздыру өчен гаризалар кабул итү турында игълан итә. Субсидияләр 2023 елда федераль бюджеттан финанслана торган кече һәм урта эшкуарлык субъектларын акселерацияләү федераль проекты кысаларында бирелә. Документлар Казан шәһәре Федосеев урамы 36 йорт 3 кат 307 кабинетка 13 июньга кадәр юлларга кирәк. Документларны бирү тәртибе расланган формалар һәм сайлап алу нәтиҗәләре министрлыкның рәсми сайтында да урнаштырылган. Мондый субсидия һәм грант бәйгеләре азык эшкәртү өлкәсен агымда тотарга мөмкинлек бирә. Безнең иҗат төркеме танышып кайткан шундый җитештерү кооператоры да нәкъ менә субсидия бәрабәренә мөмкин булган. Рәдифә Ногманова дәвам итә. Авыл хуҗалыгы продукциясен җитештерү бу өлкәдә махсуслашкан предприятиеләрдән күп көч таләп итә. Тик әле бу өстәлләргә киләсе азыкның мөһим булган бер этабын узу гына дигән сүз. Икенче мөһим өлеше шимал эшкәртү, ягъни мәсәлән, бодай, арыш, карабудайны он яки ярма итү, савылган сөттән каймак, эремчек, сыр әзерләү, симертелгән малны чалу һәм төрле ит продукцияләре ясау. Ширмешән авыл хуҗалыгы кулланучылар кооперативы 2018 елда эшли башлый һәм бүген ул 37 пайщикны берләштерә. Кулланучылар кооперативының максаты фермерлар үстергән малны сатып алучыга төрләндереп җиткерү. Бу өлкәдә кануннар үзгәреш кичергәч тә районда торак пунктлардан читтә урнашкан мал чалып эшкәртү урынын төзү ихтыяҗы туа. Аны оештыруны үз өстенә Альфред Хайрисламов ала. Бүген мондый программалар бик кирәк, мин әйтеп үткәнемчә, без бит менә бу фермерларны шәхси хуҗалыкларда үстерелгән терлекләрне, малларны каяда реализовать итәргә тиеш. Безнең переработка шамы каяда һәр кеше дә үзенең малын итеп базарга сата алмый бүген. Менә шуның өчен бу мондый программалар бик кирәк бүген. Цех 2018 елда ачыла. Биредә хәлал стандартлары буенча мал чалуны оештырып җибәрәләр. Соңрак кооператорлар, ягъни мәсәлән, оешмада торучы фермер һәм шәхси хуҗалыклар саны арткач, итне эшкәртү бурычын да куялар һәм ярым фабрикатлар ясау җаен табалар. Җитештерүдә 11 кеше эшли. Димәк, әле кооператив фермерлардан тыш тагын 11 гаиләне акчалы итә дигән сүз. Аны инде итте алып чыгабыз, ит инде һәр воскресенье безнең үзебезнең районда ярмарка без анда да чыгабыз. И менә бу ярмаркалар вакытында төрле шәһәрләргә дә йөрибез. Быел инде без Нижегородскида булдык. Казанда ярмарка Чехскида булам мин. Хәзер менә агропромышленный паркка булабыз. Выставкаларда катнашабыз без постоянно. Не алдык золотой медаль ВДНХ Россиянекен. Аннан соң инде диплом алдык үткән ел. Нидән? Мин совхозның. Биредә җитештергән азык-төлек белән фермерлар районны гына түгел, ә күрше төбәк халкында тәэмин итә. Биредә җитештергән азык-төлекне ярминкәләрдә дә очратырга була. Хәзерге вакытта Татарстан аграрийлары 5 миллиард сум күләмендә дәүләт ярдәме алган. Май аенда авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренә тагын 1,3 миллиард сум субсидия бирергә ниятлиләр. Бу хакта хөкүмәт йортында узган традицион киңәшмә вакытында Татарстан Республикасы вице-премьеры, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җәббаров белдерде. Аның сүзләренчә, үсемлекчелеккә һәм җирләрне сугаруга ярдәм йөзеннән аграрийларга 2 миллион 54,9 миллион, терлекчелеккә ярдәм күрсәтүгә 2 миллиард 35,4 миллион, хуҗалык итүнең кече формаларына һәм шәхси хуҗалык алып баручы гражданнарга ярдәм сыйфатында 333,2 миллион, агросәнәгать комплексын техник һәм технологик яңартуга 396 миллион сум акча күчерелгән. Башка юнәлешләр буенча субсидия күләме 139,6 миллион сум тәшкил иткән. Татарстанда крестьян-фермер һәм шәхси ярдәмче хуҗалыкларга бүлеп бирелә торган субсидия күләме 230 миллионнан 696 миллион сумга кадәр арттырылган. Моннан тыш, сөт җитештерүне стимуллаштыру өчен 1,3 миллиард сум күләмендә субсидия каралган. Бу 2022 елга караганда 112 миллион сумга артыграк.
Советлар Союзы чорында Татарстан Республикасында киндерне мул үстергәннәр. Мисал өчен Әлмәт районында аның өчен зәй хуҗалыгы махсуслашкан булган. Тора бара ул культура әйләнештән төшеп калган һәм бүген аны яңадан яңартуга йөз тотучылар бар. Шундыйларның берсе Ширмешән районында. Руслан Халиуллин Түбән Кәминке авылында туып үскән. Атаклы колхоз рәисе улы әлбәттә инде әтисе улын сайлый һәм Казан дәүләт ветеринария академиясын тәмамлый. Гәрчә терлекчелектә бер генә көндә эшләмәсә дә, авыл хуҗалыгын ул ташламый. Бүген Ширмешән районындагы агрохолдингта идарәче. Бу вазифасы аның үз эшен булдыру хыялына комачауламый. Җирен тегеләп тикшергәннән соң Руслан районында киндер үстереп карарга уйлый. Конопля вообще даже если ты не цен именно волокноса, аның даже он прочнее металл. Получается. Если вот это все правильно скручивать, все, он даже прочнее металл получается. Это очень прочное экологическое растение. Киндернең тамыры да, үсентесе дә, саламы да, орлыгы да акча ди. Шуңа күрә аның һәр гектарыннан миллион сум табыш китереп буласына ышана. Моннан тыш киндернең экология өчен йогынтысы яхшы. Белгечләр фикеренчә, кислород бүлеп чыгару ягыннан да 1 гектар киндер басуы 25 гектар урманны олыштыра ала. Бүген Халиуллиннарның киндер басулары мәйданы 150 гектар тәшкил итә. Она нелегкая культура, за ним как бы ухаживать, смотреть надо. И первые года у нас пара центнеров было, потом уже 4 было. Но в этом году еще планируем, уже более научились и планируем больше центнеров взять гектаров. Басуларда гаилә әле киндер үстерергә өйрәнеп кенә килә. Шулай да аның майын сыгып урнаштыру урынын инде тапканнар. Дөресрәге сатып алучылар чималны эзләп үзләре килә. Димәк, Руслан дөрес юнәлештә. Рәдиф Нигъмәтбайдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Балалар бакчасында тәрбияләнүче һәм мәктәпләрдә укучы Әлмәтнең иҗади яшь буыны бүгенге иртәсен театрда башлады. Биредә театр мәгърифәт көзгесе бәйгесе җиңүчеләрен сайладылар. Әлеге бәйге балалар бакчалары, мәктәп театр коллективлары чыгышларыннан гыйбарәт булды. Бүген мин баянда выступать итәм. Мин бик яратам сценаларны, чөнки мин музыкаль мәктәбенә йөрдем, күп конкурсларда катнаштым. Һәм шуннан минем любовь к сцене дигән әйбер булды. Әлеге бәйгедә тәрбиячеләр һәм укытучылар коллективлары катнашу да бәйгене үзенчәлекле итә. Балалар белән без Абдулла Алишның сер тотмас үрдәк әсәрен сәхнәләштердек. Балалар бик рәхәтләнеп катнаштылар. Әти-әниләр дә үзләренең теләкләрен бик теләп белдерделәр. Костюмнарны әзерләргә булыштылар. Бу уку елында 6 остаз һәм 17 балалар коллективы катнашкан. Беренче урын ияләре бүген сәхнәдә чыгыш ясады. Бөтен район катнаша, татар мәктәпләрдә катнаша, шунысы шатлыклы күренеш. Инде менә беренче урыннарны дип әйтим, инде безнең югары мактама театр коллективы. Менә кичкенә генә төп гомуми белем бирү мәктәбе җитәкчеләре Минзилә Азгатовна Закировага бик зур рәхмәт. Аның район күләмендә генә түгел, республика күләм дәрәҗәсендә дә инде лаеклы урыннары бар. Узган елның гына сәйяр бөтен республика конкурсында ул 2нче урынны алды. Театр мәгърифәтнең көзгесе муниципаль бәйге. Ул Әлмәт Татар дәүләт драма театры белән бергә үткәрелә. Киләсе елга бәйге кечкенә юбилей 5 еллыгын билгеләп узачак. Бәйгенең оештыручылары сүзләренчә, катнашучылар саны елдан-ел арта бара. Балалар кечкенәдән үк мәдәниятебезне үстерүгә үз өлешен кертеп үсү, телне саклап калу, милли мәдәниятебезне үстерүнең бер ысулы. Ознакай районы Әгер авылында тарихи китап тәкъдим итү кичәсе узды. Очрашуда район җитәкчелеге, ветераннар советы, авыл халкы, язучылар катнашты. Әгер истәлекләре хакында коллегаларыбыз дәвам итә. Районның иң гүзәл табигатьле почмагына урнашкан кечкенә һәм матур авыл ул Әгер. Кешеләре дә мөлаем, бердәм һәм тату. Китапның авторы шушы авылда туып үскән, тәүге адымнарын биредә ясаган Розалия ханым Әскәрова. Шушы Әгер авылыннан булуым белән мин бик горурланам. Минем әти-әниләрем, әби-бабаларым шушында туып, шушында гомер кичергәннәр. Безнең барыбыз да шушында бер дөньяга аваз салганбыз, беренче авазларны әйткәнбез. Тәүге адымнарыбыз шушында булган. Аннан соң авыл баласының иң тәүге хисләре дә, самими хисләре дә шушы авыл туфрагында берләнә. Китапны язуда, материаллар туплауда район җитәкчелеге, барлык авыл халкы катнашкан. Авылыбызның имамы күршебез инде. Шушы буыннар алышынган сайын тарихның яраккарак чигенүе турында, аннан соң онытыла бару турында әйтте дә, берәр нәрсә язып куярга кирәк инде дип тәкъдим ясады. Миндә инде әзрәк материал да бар иде. Шуның өчен инде бу эшкә алынырга булдым. Авыл халкының сорауы буенча инде.
Һәм күз курка, кул эшли дигәндәй, мин инде тартылып киттем бу эшкә. Бу эшне үзем генә башкарып чыга алмаган булыр идем инде. Минем ярдәмчеләрем миңа теге канат бирүче кешеләр булды. Очрашу авылның имамы Финдис хәзрәт чыгышы белән башланып китте. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләре булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Бу районыбызның 35-нче авылы турындагы китап дип билгеләп узды район башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Дамир Гыйләҗев бәйрәмдә катнашучыларны сәламләп. Беренче тапкыр әгер тарихын без инде тизмә китапка салып, үзебезнең язмышыбызны барлап, нәсел нисбәтебезне барлап, азмы күпмедер чорга бәһа биреп, азмы күпмедер кешеләрнең хезмәтенә бәһа биреп, менә шушындый зур, матур, иштәлекле бер китап чыкты. Тарихлы авылның киләчәге дә була. Димәк, Әгер авылы яшәячәк. Әгер истәлекләре исемле 146 битле әлеге китап бүгенге көндә 111 дәнәдә нәшер ителгән. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мартта Әлмәттә Татнефть компаниясе ярдәме белән Шаяннар һәм Тапкырлар клубы Идел буе лигасының яңа сезоны фестивале узды. 15 команда юморда көч сынашып, 8-дән 1 этабын узып, уенның киләсе этабында яңадан Нефтче мәдәният йорты сәхнәсендә очрашты. Шаяннар һәм Тапкырлар клубы командаларының чыгышын Алия Бәйрамалова күзәтте. Икенче ел Әлмәт шәһәре иң шаян исеменә лаеклар сынауларында шаһит була. Нефтче мәдәният йортының тулы залы финалга чыгу өчен 10 команданың көрәшенә җыелган. Уен 2 көннән тора. Беренче көнне 5 команда чыгышын күрергә булды. Так, что же такое казанский пригород? Ну давайте представим, вот Казань, да? Казань, красиво, Казань, вот Кремль, аквапарк, Казань. А вот Леруа Мерлен, здесь котлованчик такой, здесь пустошь, здесь волки, здесь дальше пустошь, и вот мы приехали к вам, привет! Уенда яңа һәм тәҗрибәле командалар да катнаша. Уфа егетләре командасы нәкъ менә соңгыларыннан. Все по-разному. Кто-то играет в КВН по 10 лет, кто-то по 12, кто-то 5, кто-то 4 года. Мы играли просто в разных командах, в разных городах, поэтому у всех опыт разный. Но если в целом брать, то вот этой команде вообще год. Она только начала вообще существовать, играть. А так до этого мы играли в разных командах, вот тут собрались. Так что опыта много, достаточно, будем так говорить. Бу иратлар командасында Шаяннар һәм Тапкырлар югары лигаларда булырга өлгергән уенчылар да бар. Моны аларның уеныннан сәхнәдә үзләрен тотудан да күреп була. Валентина, вот в это меня храните. Дима, ты нормально, у тебя температура 37. И 6! 37 и 6! Димон, привет. Я попрощаться зашел. Лёх, ты чё? У меня насморк, мне вообще хана. Күрше Башкортстаннан тагын бер команда Метод Сальве. Алар Уфа егетләренә аермалы буларак юморда күптән түгел генә. Алайда монда конкуренция юк диләр. Ну вообще Лига Поволжья лучшая. Ну, в плане всего там редакторов, в плане семьи. То есть Поволжье это одна большая семья. Здесь очень дружные все ребята, все команды дружат, все друг другу помогают. Ну, редко такое встретишь где-то в других лигах. Команда үз фишкасы турында озак уйламаган. Алар Башкорт сода компаниясен тәкъдим итәләр. Һәм һәр уенна аларның талисманы сода озата бара. Уен нәтиҗәләре буенча киләсе этапка тагын 3 команда узды. Өфә егетләре, Метод Сальве һәм Ультиматум командасы. Жюри сүзләренчә, командалар тагын өстәлергә мөмкин. Бу турыда уенның 2нче көндә билгеле булачак. Уен 3 этаптан торды. Сәламләү, ситуациялар конкурсы һәм иҗади музыкаль номер. Соңгысында командалар үзләренең булган бөтен осталыкларын күрсәтә алды. Побежали! Так, стойте, так там же наших бьют. Так правильно бежим! Алия Бәйрамалова, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исәнмесез булыгыз.